إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد حاكم жиынтығында, хадис жиынтығында келе хадис Ибн Аббастан тапшырыла, Аллах оннан һәм әтисеннән разый булсын. Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям әйтте, бер кешегә вагазлап, игътаним хамсан кабла хамсин. 5 вакыт, 5 нәрсәне, 5 киртә тоткарлык килгәнче куллан, файдалан. 5 әйбердән 5 киртә тоткарлык килгәнче куллан диде. Шабабака кабла харамик. Яшьлегеңне картлык килгәнче. Сиххата кабла сакамик. Сәламәтлегеңне шир килгәнче. Гынаак кабла фақрик. Байлыгыңны фақирлік келгенше, мұқтажлық. Фарағака қабла шуғлик, буш вақытыңны, шүғіл, мәшақат келгенше. Ва хаятака қабла маутик, хам тұрмышыңны, ғымырыңны, өлім келгенше. Хам Пейғамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям яшьліктен башланды. Хам Пейгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллямның әһәмиятен күрсәтер өчен әйтте, 7 төр кеше Аллаһ Тәгаләнең гаршының күләге астында кыямәт көнендә булачак. Ул көнне ул күләгәдән башка бүтән күләгә булмаячак. Хам шул 7 төркем арасыннан әйтте, ва шаббун наша'a фи ибадатиллаһ. Егет, яшь малай, кыз Аллаһ Тәгаләгә гыйбадат кылып үсте. Аллаһ Тәгаләгә гыйбадат кылып үсте. Хал бу яшьлек дигән сүз шәп гарәп телендә башлана кеше бала чактан чыгып, ягъни бәләгатькә ирешкәч тә 40 яшенә кадәр. 40 яшенә кадәр. Ягъни менә шул вакытны куллан дип Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям, чөнки ул көч, куәт вакыты. Хам Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям вәгъдә итә, һәм әйтә, алай ул вакытыңны кулланып Аллаһ Тәгаләгә гыйбадат кылган булсаң, кыямәт көнендә Аллаһ Тәгаләнең гаршының күләгәсе астында булачаксың. Һәм кешеләр тиргә батканда син тирдә батмаячаксың. Шулай ук Ибн Умардан, Ибн Мас'удтан тапшырыла, Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям әйтте, Адәм баласының аяклары кыямәт көнендә кузгалмас 5 әйбер хакында
соралганчы. Һәм шуларның берсе ва ан шабабихи фима абла, яшьлеге турында. Яшьлеген ни өчен кулланды? Кем ризалыгы өчен кулланды? Нәрсәгә кулланды? Шуның өчен кыямәт көнендә сорау булачак. Һәм Аллаһ субханаһу ва тааля безне чакыра, безнең кыдрәтләребез, буш вакытларыбыз булганда изгелеккә омтылырга. Һәм әйтә: "Вас-сабикуна ас-сабикун". Вас-сабикуна ас-сабикун ди. Дөньяда изгелектә узышкан кешеләр, алар кыямәт көнендә бүтән кешеләрдән алдан җәннәткә керәчәкләр. Алдан барып керәчәкләр. Дөньяда алар узыштылар, гыйбадәтләрдә, изгелекләрдә алда булырга тырыштылар, бер-берсен узып, һәм кыямәт көнендә дә җәннәткә шулай керәчәкләр. Дөньяда күрсәткән тырышлыкка карап. Әс-сабикун ди Аллаһ Тәгалә, алар әс-сабикун. Алдан килүчеләр, алдан баручылар булачак. Улаикал муқаррабун, алар Аллаһ Тәгаләгә якын. Фи джаннатин наим, җәннәт нигъмәтләрендә. Суллатун минал аввалин, аларның күбесе әүвәлге буыннардан. Сахабалар, табигиннар чорыннан. Ва калилун минал ахирин, һәм ахыр кешеләрдән бик аз алар ди. Ахыр кешеләрдән бик аз алар ди. Шакыра Аллаһ Тәгалә: "Узышыгыз, ашыгыз, кулланыгыз кыдрәтләрегезне, сәламәтлегезне, буш вакытыгызны, гомерегезне фәни тормышта, мәңге тормышка күчкәнче. Ялган тормыштан хакыйкый тормышка күчкәнче. Алар изгелектә ашыгалар. Алар гынах кылсалар, тәүбә кылырга ашыгалар. Валлазина иза фаалу фахишатан ау заламу анфусахум закаруллах. Алар фахишалык яки гынах эшләп үзләрен рәнҗиткән булсалар, Аллаһ Тәгаләне шунда ук Аллаһ Тәгаләне искә төшерәләр. Фастагфару лизунубихим, һәм гынахлары өчен гафу сорыйлар. Аллаһтан башка кем гынахны гафу итә ала? Валам юсирру аля ма фаалу ва хум я'ламун, һәм тәүбә кылгач та белеп торып гынахларын дәвам кылуда дәвам итмиләр. Эшләмиләр. Улаика җазаухум магфиратун мин раббихим ва җаннат. Шул кешеләргә Раббыларының магфираты һәм җәннәтләре булачак ди Аллаһ Тәгалә Али-Имран сүрәсендә. Инде сәламәтлеккә һәм буш вакытка күчкәндә Ибн Аббастан тапшырыла, Аллаһ аннан һәм әтисеннән разый булсын, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Ниъмәтан магбунун фихима кәсирун минан нас, ас-сиххату вал фараг". Күп кеше ике ниъмәткә дөрес бәя бирмичә хәсрәттә калалар. Күп кеше ди Пәйгамбәрбез ике ниғмәткә, ике Аллаһ Тәгаләдән бирелгән ниғмәткә дөрес бәя бирмичә хәсрәттә калалар. Ас-сиххату вал фараг, сәламәтлек һәм буш вакыт. Сәламәтлек һәм буш вакыт, ягъни үзләренең файдаларына куйланмыйлар.
Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям буш вакыт хакында һәм сәламәтлек хакында шулай ук әйтте. Бу хадис Абу Муса аль-Аш'аридан тапшырыла. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Иза маридал абду ау сафара, кутиба лаху мислу ма кана яъмалу муқиман сахихан." Әгәр дә берәр кеше ширләп китсә яки сәфәргә чыкса, ягъни мәшәкать килеп чыкса аның, ул сәфәрдә булмаган чакта, ягъни мәшгуль булмаган чакта һәм сәламәт вакытында кылынган гамәлләре аңа язылачак диде. Ягъни ширләгәч тә кеше күп нәрсәләрне эшли алмый. Мәшәкатьләр килгәч тә күп сөннәтләрне тиешенчә кыла алмый. Ләкин Алла, әгәр дә ул бу гамәлләрне мәшәкать килгәнче, шөгыль килгәнче, шир килгәнче даими рәвештә эшләгән булса, Аллаһ Тәгалә мәшәкать һәм шир килгәч тә аңа ул эшләгән сыман язачак. Бу хадис Бухари җыентыгында килә. Инде шулай ук буш вакыт хакында уйланыр өчен, буш вакыт турында, сәламәтлек турында, вакыт хакында уйланыр өчен Аллаһ Тәгалә көнне һәм төнне күзәтегез дип чакыра. Ва хуа аллази джа'ала ал-лайла ван-нахара хилфатан. Ул көнне һәм төнне алмашучан итте. Бер артлы килүчән итте. Кемнең өчен? Кем өчен? Лиман арада айяззаккара. Уйлана торган кешеләр өчен. Һәм шөкер итәргә. Нигъмәткә шөкер белән кайтарырга теләгән кешеләр өчен. Ягъни көн белән төннең алмашуында акыл ияләре өчен, гыйбрәт ала торган кешеләр өчен вагаз бар. Ничек төн башлана, аннан соң көн килә, көн башлана, аннары соң төн килә, шулай ук кеше тормышы да башлана һәм бетәчәк. Ничек кайбер ишракларда төн көнгә карата озынрак була ала, көн төнгә карата кыскарак була ала. Шулай ук кешеләрнең тормышлары да, кемнеңдер озын тормышы, кемнеңдер кыска тормышы. Шулай ук мәшәкатьләр дә дөньяда кайбер ишракта мәшәкать озынрак була ала. Кайбер ишракта рәхәт чак озынрак була ала. Ләкин алар алмашыналар, бер артлы киләләр. Фа инна ма'ал усри юсра, инна ма'ал усри юсра. Дөреслектә авырлык белән җиңеллек килә, дөреслектә авырлык белән җиңеллек килә. Ягъни төн белән көн алмашынган сыман, авырлык белән рәхәт чакта алмашынып тора кеше тормышында. Һәм ул гыйбрәт вагазланыр өчен, уйланыр өчен. Кыямәт көнендә Аллаһ Тәгалә кешеләрдән сораячак: күпме сез дөнья тормышында яшәдегез? Һәм алар әйтәчәкләр: бер көн яки көннең бер өлеше дип. Фас'алил ааддин. Язучы фәрештәләрдән сора дип әйтәчәкләр. Ва яума яхшуруһум каан лам ялбасу илля са'атан мин нахар ятa'арafuna бейнахум. Һәм аларны җирдән чыгаргач та алар дөнья тормышын ахират тормышына карата көннең бер сәгате сыман гына тоячаклар. Һәм бер-берсен таныячаклар диде. Һәм Хасан аль-Басри кешеләрне
кисәтеп, вәгазьләп әйтә иде: "И Адәм баласы, дөрестлектә син көннәрдән торасың." Мисал итеп, календарь һәрбер битендә көн язылган сыман, син дә менә шундый календарь сыман, ягъни көннәрдән торасың. Көн киткән саен синең бер өлешең китә бара диде. Көн киткән саен синең өлешең китә бара диде. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям шакырды кешенең картлыгына шулай ук игътибар бирергә. Кешегә картлыгына игътибар бирергә. Һәм тормышының, гомеренең азагын яхшы итеп үткәрергә. Бухари җыентыгында килә, Абу Хурайрадан Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "А'зараллаһу иля имриин аххара аҗалаху хатта балага 60 сана." 60 яшь тулганчы Аллаһ Тәгалә кешегә гызыр бирде диде. 60 яшь тулганчы Аллаһ Тәгалә кешегә гызыр бирде. Ягъни 60 яшькә кеше җиткәч тә гызыры калмый. 60 яшькә хәтлек әйтә ала: "Минең гаиләм бар, минең балаларым бар, минем эшем бар, яшьлегемне теләгәнчә үткәрергә телим" дип, ягъни төрле гызырлар таба ала. Ләкин инде 60 яшькә җиткәч тә Аллаһ Тәгалә синең гызырың юк диде. Кайбер кешеләр дөрес аңламыйлар һәм әйтәләр: "Тәүбә кабул ителми." Юк, тәүбә кабул, кеше җанны биргәнче тәүбә кабул ителә. Бу хадис аңлата, ягъни кеше ахыр гомеренә җиткәч тә Аллаһ Тәгаләгә тагын да күбрәк гыйбадәт кылсын. Чөнки инде әзерләнергә вакыт җитә. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Умматымның яше 60-тан 70-кә кадәр" диде. Ягъни әзерләнергә вакыт җитте. Инде күчәсең бу тормыштан, һәм үлгәч тә, җаныңны биргәч тә гамәлең киселәчәк һәм бүтән бер нәрсә дә кыла алмаячаксың. Бер ничек тә үзгәртә алмаячаксың. وهم يسترخون فيها. Һәм алар җәһәннәмдә кычкырачаклар: "Раббыбыз безнең, чыгар безне җәһәннәмнән. Изге гамәл кылачакбыз." Аллаһ Тәгалә әйтәчәк: "Әвәләм ну'аммиркум ма ятазаккару фиһи ман тазаккара ва җа'акум назир." Ягъни әгәр вәгазьләнә торган булсагыз, без сезгә вәгазьләнерлек озын гомер бирмәдекме? Ва сезгә һәм сезгә кисәтүче килмәдеме ди? Без сезгә озын гомер бирмәдекме дип Аллаһ Тәгалә җавап бирәчәк. Һәм сезгә кисәтүче килмәдеме? Һәм күп тәфсир кылучылар әйттеләр: "Нинди кисәтүче килә?" Һәм әйттеләр: "Ак чәч" диде. Ак чәч. Кисәтүче килмәдеме? Ягъни гомерең бетә дип әйтүче ак чәч килмәдеме? Инде газабының ачысын татыгыз, залимнәргә ахирәттә ярдәмче юк дип Аллаһ Тәгалә әйтәчәк. Шуңар вакытыбызны кулланыйк, кудрәтебез, буш вакытыбыз булганда файдага уздырыйк. أقول قول هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المؤمنين.